Ландыш Фазуллина. Матурлык бәйгесе. Гайша белән Газиз бу җәйне дә авылда яраткан әбиләре янында үткәрергә булды. Әбиләре бигрәк әйбәт шул аларның. Тәмле телле, уңган булган ул. Бакчасындагы аллы-гөлле чәчәкләрнең очы-кырые күренми. Шуңа күрә оныклары да аны яратып, чәчәк әби дип йөртә. Әбиләренең чәчәкләренә сокланып йөргәндә, балалар сәер бер тавыш ишетте. Бираздан тавыш иясе үзе дә күренде. Бер кечкенә чикерткә икән. Сәлам, Гайша, сәлам, Газиз, диде ул. Минем исемем Җитез. Беләсезме, бакчабыздагы гөлләр һәм чәчәкләр матурлык бәйгесе оештырды. Ә сезне жюри итеп чакырабыз. Бәхеттән һәм гаҗәпләнүдән нәрсә әйтергә белмәгән балалар яңа танышлары артыннан ашыкты. Бакча уртасында берсеннән-берсе матур чәчәкләр җыелган. Барысы да елмаеп нидер сөйли иде. Бәйгене зур һәм матур мәк чәчәге алып бара икән. Дусларым, беренче чибәркәй Гөлчәчәк, диде ул. Исәнмесез? Мине бакчаның патшабикәсе дип атыйлар. Бүгенге бәйгегә иң матур җете кызыл бәрхет күлмәгемне кидем. Сезгә ошыймы? Бик ошый, диде Гайша һәм роза чәчәгенә үрелмәкче булды. Тик шул вакыт бармагына нидер кадалды. Кыз елап җибәрде. Елама, Гайша, әйтеп өлгермәдем шул, диде Гөлчәчәк. Собагымда үткен энәләрем бар. Алар ярдәмендә дошманнарымнан сакланам мин. Чәчәкләремне үзеп алырга теләүчеләр бик күп шул. Мә, бу тажымны ал да яраңа куй. Гайша күз яшьләрен сөртте дә бармагын таж белән каплады. Карагыз әле, мин нинди хуш исле чәчәк таптым, диде Газиз. Әйе шул, чәчәк әбиегез аны яз көне урманнан алып кайтып утырткан иде. Яңа кунакны бакчадагы чәчәкләр яратып кабул итте. Ул Энҗе чәчәк, бәйгедә катнашучы икенче чибәркәебез, диде Җитез. Газиз җиргә ятты да энҗе чәчәкне рәхәтләнеп иснәде. Шул вакыт малайның башы әйләнеп китте. Миңа әллә нәрсә булды, диде ул. Башым әйләнеп китте. Ашыккан ашка пешкән, диде энҗе чәчәк елмаеп. Мин сезне үзем белән таныштырмадым бит әле. Үзем матур, хуш исле, ләкин агулы чәчәк. Мине озак иснәргә ярамый. Кырыйдан карап сокланып тору да җитә. Хәзер белдем инде. Дәрес өчен рәхмәт, ди Газиз. Күрегез әле, монда табынды әзерләгәннәр, диде Гайша куанып. Ак чәчәк белән тузганак эше бу. Алар бик кунакчыл һәм кайгыртучан. Бәйгедә икесе бергә катнашырга булдылар, диде Җитез. Хәерле көн, бәйрәм табынына рәхим итегез. Без матур гына түгел, ә бик файдалы да. Минем таҗларымны киптереп, кешеләр чәй итеп эчә. Чәчәкләремнән ясалган сихәтле төнәтмә белән юына, диде ак чәчәк. Ә минем сары таҗларымнан чәчәк әби шифалы бал кайната, диде тузганак. Газизнең башы авыртканын ишеттек тә, дәваларга булдык. Шифалы бал белән чәй эчкәч, Газизнең чыннан да хәле яхшырды. Исәнмесез, балалар? Әйе, мин Календула. Мин матур да, хуш исле дә, шифалы да. Кешеләр минем ярдәмем белән төрле авырулардан дәвалана. Ә тагын мине салат ясаганда, итле һәм татлы ризык пешергәндә кулланалар. Яле, таҗларым белән бизәлгән печенье ашап карагыз, диде ул. Без печенье яратабыз, рәхмәт, дип балалар татлы күчтәнәчкә үрелде. Бәйгегә йомгак ясар вакыт та җитте. Энесе белән киңәшләшкәч, Гайша: Без берничә җиңүче сайларга булдык, диде. Иң матуры
Гүл чәчәк. Иң хуш ислесе энҗе чәчәк. Иң шифалылары ак чәчәк белән тузганак. Ә иң тәмлесе календула. Котлыйбыз!